Әссәламү галәйкүм, хөрмәтле милләттәшләр! Мин, Азатлык татар яшьләре берлеге активисты Фәнил Гыйләҗев, күптән түгел Башкортстан Республикасына сәяхәт кылдым. Андагы татар авылларында йөреп, авылларыбызның, үзебезнең андагы татарларның реаль хәлен, чынбарлыгын күрдем һәм бик йөрәк әрнеде. Шушында йөреп кайтканнан соң туган уй-хисләремне, кичерешләремне шигырь буларак сезгә дә тәкъдим итәсем килә. Шушымы туганлык? Без бер диннән кардәш дибез. Туганнар дибез юкса. Икеләтә авыр икән. Туганың чукындырса, авыр икән, анаң телен сакал теле итсәләр, дошман түгел, үз кардәшең юлга тезсә киртәләр. Без бер диннән дия-дия кыерсыту хаклыкмы? Телә, терәк, таяныч булырдай туган булган халыкны дошман түгел, үз кардәшләр изә, сыта, тел кисә. Уртак мирас балалары, төркиләр бит югыйсә. Нәүмиз, кимсетелгән халкым. Ничек соң ярдәм итим? И, татарым, кем гаебе? Нигә син үги, ятим? Нигә без үги?